Иң матур җырларны сайлап кына, яшик бу дөньяда сайрап кына. Без шул музыка дигән нәрсәне бик яратабыз инде. Илһам дигән нәрсә бар. Илһамланган кеше обязательно инструментта уйнарга тиеш. Ләкин или җырларга тиеш. Җыр белән, моң белән безнең татарлар булганган инде. Моң дигән сүз башка милләттә юк та ул. Рәшит Әхмәт Нур улы Зариповның музыкага мәхәббәте канына сиңгән. Аның әти-әнисе Оренбургта яшәгән, әтисе Бөек Ватан сугышы ветераны һәм 3 орден иясе, гомере буе гармунда уйнаган, әнисе җырлаган. 1949 елда аларның улы Рәшит туа. Әтием фронтка барган, Оренбургдан. Фронттан кайткач өйләнгән. Әнием Гөлҗавһар, әтием Әхмәт Нур. Шулай итеп алар яшәп торганнар ахырына тормыш урыштан кийин кыйнрак булган. Шундан соң алар мәслихәтләшеп уйлаганнар Үзбекстанга китәргә. Үзбекстанда татарлар күп булган ул вакытта уже. Без 53 елны Черчикка килдек. Мәктәптән соң техникум тәмамлый, эшкә урнаша, бер җирдә 46 ел хезмәт итә, шуннан лаеклы ялга чыга. Техникумда укыганда ук ул музыка белән мавыга, контрабас, гитарада уйный, дуслары белән бергә ритм ансамблен оештыралар. Телевизорларга чыга торган идек. Зональный конкурсларга эләктек без. Алмата шәһәренә ялла ансамбль белән бергә чыктык Үзбекстандан. Алар белән бергә чыктык. Без матур зур урыннарны алдык. Кийин монда кайткачтын ялла белән бергә күп концертлар берип бирдек. Үзбекстан буенча Россиягә да барып килдек. Инде булай уйлап карасак, күрәсең ул тәкъдир үзе алып бара. Илһам Шакиров белән туры килде миңа, бик матур итеп танышып, аның гостиницада кирип, аның белән уйнап, көлеп йөрдем мин бер. Концертларында барып, автографларын Гарап графикасы белән миңа язып бирде автографларын. Гаиләсе белән таныштырыр алдыннан ул безгә яраткан җырын уйнап күрсәтте. Бик яраткан көйләрдән, җырлардан Какук кышкыра сирәк кенә бар миндә. Без яратабыз аны. Менә мин сезгә анда уйнап бирим. Какук кышкыра сирәк кенә, сагынуын сөйләп кенә, килсәң иде багрым яныма. Yılmayıp kılıp kına özledim. Рәшит Әхмәт Нур улының 3 кызы, 4 оныгы бар. Алар еш кына бергә җыелалар. Туганнары да кушыла. Рәшит абыйның күңеле бик зур. Аннары кулы алтын. Ул йырлый да ала, эшли дә ала. Хәзер ул бездә олы кеше була. Әти-әниләребез киткәч, анарга карап, аны тыңлап, рәхәтләнеп яшибез. Ул туган теленә, мәдәниятенә хөрмәтле, балалары һәм оныклары белән гел татарча гына сөйләшә. Татар телен белгән кеше күп телне белә башлый. Казак, кыргыз, үзбәк, төркмән. Бу телгә мөхәббәт ул инде әллә кашаннан килергә тиеш ана сөте белән. Әгәр тик әти, әни сөйләшсә татарча, шундан соң гына без татар булабыз. Ләйсәнә Садретдинова, Сәрбиназ Каримова, Татарлар, Ташкент, Үзбәкстан Республикасы.